Assalamu alaykum, hurmatli tomoshabinlarimiz. Efirda barakatli oila topshiruvi, demak, oilada tug'an qiyinliklarning shu yillarini izlashni davom etamiz. Xotin-qizlar tранжир degan so'z stereotip. Erlar orasida bek subhanalloh yoshigina tранжирлар жетерлек. Зур кибеткә йөргәндә без кирәкме ул әйбер, кирәкмиме ул? Без аны инде үзебезнең кәрзиннәребезгә сала барабыз. Кайчан кирәк була әле ул? Ну, күлмәкне 100 меңгә кредитка алсаң бит, действительно, беразна, значит, уйларга кирәк инде адекватность турында. Әйтергә мөмкиннәр. Менә монда тырнакны шул бәягенә ясыйлар, монда чәчне шул бәягенә кисәләр, бәлки шунда барырсың дип. Бу очракта миңа калса үзләрен түбәнсетмәсеннәр ирләр. Двигатель прогресса реклама түгел, двигатель прогресса ул хатын-кыз. Потому что тик тормый ул бу кирәк, теге кирәк, менә нәрсәкә кирәк, ничек дип уйлыйсың, моны алсак ничегрәк дип инде. Ир кеше һаман уй фикердә ничегрәк, самое главное эшләйиндер. Ирләр бит алар кибеттәге бәяләрне белмиләр. Алар акча эшләү белән мәшгуль. Һәр вакытта бездән дә байрак кеше булыр бу. Социаль шелтәрләрдәге гаилә мөнәсәбәтләренә өйрәтүче күп кенә төркемнәрдә ирегездән никадәр күбрәк акча сорасагыз, өйгә никадәр күбрәк әйбер сатып алып кайтсагыз, ул шул кадәр күләмдә күбрәк акча эшли башлый да дип киңәш ителә. Әмма хатыныгызның дистәләгән пакетлар белән өйгә кайтып керүен һәм километр буе чекларын күргәч тә, сез аны кимендә аңламаган караш белән каршы алсагыз, димәк, бу тапшыруыбыз сезнең өчен. Хатын-кыз акчаны күп тота. Бүгенге темабыз нәкъ шул. Ләкин кем, кайда, ничек акчаны тотарга тиешлеген аңлаганчы башта гаилә бюджетын төзү буенча да сөйләшеп алыйк әле. Гаиләдә акчаны әйтеп үткәнебезчә ир кеше таба. Хатын-кыз тота. Тота булып тотса гына гаилә бюджеты гел тулыландырып тора. Мин өчен дип әйткәндә, хатын-кыз бит инде безнең күбрәк кибетләргә йөреп, йорт кирәк-яракларын, ашау-эчү әйберләрен хатын-кыз алырга тырыша. Гаилә бюджетын ничек иттереп, саклап калырга һәм аны ничек тулыландырырга. Бу очракта ир белән хатын бергә сөйләшеп, теге гаилә бюджетын төзергә кирәк айлыкны. Киремнең күпме икәнен белеп, һәм инде чыгымнарны язып куярга кирәк. Кирәклеләрен, бик кирәкле мөһим әйберләрне ай башында монда кайчан да булса язып куйларга тиеш. Тиеш тә түгел ул, шулай кирәк. Шулай иткәндә генә миңа калса акчаны дөрес итеп тотырга була. Хатын-кызга, әйе. Инде хатын-кызның бит әле тагын үзенең кирәк-яраклары бар. Ул бит әле безнең салоннарга да йөри, тырнакларын да ясата, үзен дә карарга тиеш. Бу очракта анысы да керергә тиеш. Кертергә кирәк. Тиеш дип әйтеп булмый, кертергә кирәк. Гаилә бюджетына. Ир кешенең тагын үзенең чыгымнары бар. Шул уртак бюджеттан ир кешенең үз чыгымнары, хатын-кызның үз чыгымнары, һәм инде уртак гаиләгә тагын йорт кирәк-яракларын алу өчен, ашау-эчү өчен. Шулай бүленергә тырышырга кирәк акчаны. Бар бит әле безнең хатын-кызларыбыз акча туздырырга ярата. Без бит инде зур кибетләргә йөрибез. Зур кибеткә йөргәндә без кирәкме ул әйбер, кирәкмиме ул? Без аны инде үзебезнең кәрзиннәребезгә сала барабыз. Кайчан кирәк була әле ул? Бу очракта инде кибетләргә барганда да язу белән чыксаң, уңайрак булырга була инде ул. Экономить итә ягыннан акчаны. Аннары соң бар кешеләр тормышта яшиләр акча яшәеш рәвеше дип. Бу очракта инде алар акчага гына кырылган, акча бар икән, ул аны кирәкме, кирәкмиме туздыралар. Без аларны атыйбыз аниямания. Теге акча уртуы дип әйтәбез инде. Менә ул кешеләр инде акчаны кирәкме, кирәкмиме туздыра. Бу шул наркомания кебек, игромания кебек авырту. Бу авыртуны вакытында күреп ала белергә кирәк. Аның билгеләре бар. Әгәр дә кибеткә чыгып, берәр әйбер ала алмый кайттык икән, күңеле төшә. Андый кешенең депрессиягә бирелә торган була, һәм инде ул аның теге гел таләп итеп тора.
шул кибеткә барып нәрсә дә булса алып кайтырга кирәкме ул, кирәкмиме ул, ятамы ул анда, ташлыймы ул аны. Соңыннан менә бу авыртудан котылу өчен бер-ике киңәш биреп үтәсем килә. Теге кошелекның эчке ягына төрле әйберләр, аппликаторлар дип әйтим инде мин аны, тегергә була. Тавыш бирә торган. Кошелекне ачканда нинди дә булса тавыш чыгара торган. Һәм инде ис, нинди дә булса ис, лаванда исе, анда эфирный теге эфир майлары, лаванда борынга килеп бәрелүгә, баш миенә сигнал китә, һәм инде ул туктап калырга. Акырынлап шушы авыртудан китергә ярдәм итә. Һәм инде кошелекне ачканда кулга нинди дә булса кытыршы, я булмаса менә ул аңа ничектер сигнал бирә торган, аңа ошамый торган берәр нәрсә тегеп куярга кирәк. Бу очракта. Ни өчен дигәндә, күзәтүләр буенча электроэнцефалограмма ясаганда шул авырту кешеләрнең, акча белән авыртучы кешеләрнең баш миенең теге логик фикерләү өлешендә ниндидер начар эшли башлый. Шунлыктан килеп чыга ул авырту. Ул бала вакыттан ук килергә мөмкин. Безнең бит инде фикерләү зонасы баш миендә бар. Шул зона дөрес эшләмәсә, менә шушындай авыртулар килеп чыгарга мөмкин. Төрле теге уеннар белән мавыгу, алкоголизм чире дип әйтәбез инде без аны. Кеше ниндидер теге эмоциональ халәт кичерми, уңай кичерешләр кичерә алмый да, ул аны теге үзенчә табигый рәвештә түгел, ясалма рәвештә үзенә шундай уңайлыклар димме инде ясый. Уңай кичерешләр ала шуның белән. Шунлыктан килеп чыккан авырту ул. Акча. Әгәр дә инде без акчаны яшәү чыганагы итеп карарга тиеш. Безгә акча яшәү өчен чыганак булып торырга тиеш. Нинди дә булса ресурс. Рәвеш түгел, яшәү рәвеше түгел. Рәсүлебез әйткән безгә үз хадис шәрифендә малыгызны кулда тотыгыз, йөрәккә кертмәгез дигән. Кыска сүз, бик кыска. Мәгънәлеме? Бик мәгънәле. Менә шуның белән проблема туа да инде. Әгәр дә кешенең кулында булса, ул һич кемнең кулында булсын ул. Нормально була. Әгәр дә кеше аны йөрәккә кертә икән, димәк шуннан проблема тотына. Шул мәсьәлә генә. Бүгенге дөньяда кызганы шул, кешеләрнең маллары кулында түгел, йөрәкләрендә. Кешеләр белән кулланалар акчаны яраткан сәбәпле. Булырга тиеш киресенчә, кешеләрне, Алланы яраткан сәбәпле. Ул акча белән кулланырга кирәк. Шуңа күрә ул хатынның кулында ни, ирнең кулында ни, кулында гына калсын инде. Шул вакытта ул аны рәхәтләнеп кирәкле әйбергә тотачак. Һәм бу мәсьәлә күбрәк минемчә гаилә эчендә хәл итә торган. Менә алар никахлашканнар икән, гаилә булганнар икән, алар ул мәсьәләне үзара шишергә тиеш. Әлбәттә, ислам динендә акчаны кем алып кайтырга тиеш, гаиләне кем тәэмин итәргә тиеш, матди яктан әлбәттә аңлатылган, әйтелгән, ул да кыска сүз белән ир кешенең вазифасы булып тора. Гаилә бюджетын гаиләдәге һәрбер гаилә әгъзасы белән бергә утырып хәл ителергә тиеш. Балалар да булырга тиеш анда, ир, хатын. Иң кирәклесеннән башлыйбыз. Ай сайын нәрсә кирәк гаиләгә. Аннары соң инде ир белән хатынның үзенә айрым нәрсә кирәк. Һәм инде балаларга да айрым бүленеп бирелергә тиеш. Бала акчаның каян килгәнен белмәсә дә, ул аның каян киткәнен белергә тиеш. Һәм инде исәп-хисап, ай ахырында исәп-хисап ясалганда, һәрбер гаилә уртага салып шуны хәл итәргә тиеш. Менә бу айда без салган идек гаилә бюджетына шуның кадәр сумма. Безнең калды, я булмаса бетте. Калды икән, алар аны гаилә белән кайда да булса чыгарга мөмкин. Бу очракта ул бит инде барбер нинди дә булса стимул булып тора. Киләсе айда аз гына булса да экономия ясап, димәк бит әле без барыбыз да бергә кайда да бара алабыз. Я булмаса театрга, я булмаса кинога, я булмаса кайда да булса чыгып керергә. Балаларга да рәхәт, ул гаиләне тотып тора дип әйтәм инде мин. Бергә оештырып тора.
Гадәттә, кибеткә хатыннар үзләре генә йөри. Шунлыктан ирләр бәйләрне белмичән, син акчаны күп тотасың дип хатыннарына саксыз сүзләр әйтеп ташларга да мөмкин. Акыллы хатыннар мондый очрактан иң беренче чиратта ирләрен кибеткә җибәрә һәм параллель рәвештә кызларын да өйрәтә. Иреңне кибеткә үзең генә җибәр, яисә нәрсәндәдер булса, бергәләшеп сатып алыгыз дип. Әгәр дә гаиләдә тавыш чыга икән, акчаны күп тотасың дип ирләр тарафыннан хатынга карата, бу очракта алар кибеткә я булмаса ирне җибәрергә кирәк. Ирләр бит алар кибеттәге бәяләрне белмиләр. Алар акча эшләү белән мәшгуль, бәяне ничектер белеп бетермиләр. Бу очракта я булмаса бергә барырга кирәк. Бөтен кирәк яракларны сатып алырга атнага бер тапкыр кибеткә чыгып керергә була. Ир белән бергә хатынга. Әгәр дә инде ир кеше яратмый икән кибеттә йөрергә, алар бергә булырга һәм инде хатыны кибеттә йөргән арада, ул кайда да булса кафеда я берәр җирдә ял итеп алырга мөмкин. Менә бу акча мәсьәләсендә ир кеше бәянең күп микән белергә тиеш. Әгәр дә инде кибеткә чыгасы килми икән, хатын аны бит инде чек белән алып кайта. Чек белән алып кайтканда исәп-хисап ясарга кирәк. Әгәр дә ышанмый икән ир кеше, исәп-хисап ясарга һәрбер әйбернең күпме торганын җиткереп барга. Түбәнсетү түгел. Юк. Ни өчен түбәнсетү? Түбәнсетү түгел. Әгәр дә әйбернең бәясе белән алып кайтып бирәсең икән, йорт кирәк яракларын. Йорт кирәк яракларында хатынның үзенә кирәкле әйберләрендә барысының да бәясен әйтеп бирергә кирәк. Теге әйтәләр бит әле, чиста сөйләшү булырга тиеш. Ир белән хатын арасында бер-берсеннән яшерен әйбер булырга тиеш түгел. Алар бергә теге чиста, искренне диләр инде аны, сөйләшү булырга кирәк. Сөйләшергә кирәк, аңлашырга кирәк, аралашырга кирәк. Күбрәк сөйләшкән саен бер-береңне аңлау яхшырак. Акча мәсьәләсендә дә, башка мәсьәләдә дә. Өйдә аралашып утырасың, сөйләшәсең, шәйләп утырасың һәм ышкындырып җибәрәләр. Мин бит сине тәэмин итәм. Мин бит сине ашатам. Ир кеше әйтә димәк. Хатын-кыз бер төрле ничектер уңайсызланып кала. Шулай бит инде. Күрше әйткәндә, көтү чувство вины впадает. Ә нигә? Беренчедән нигә ул аны әйтә? Ул бит ир кеше. Никахлаштың икән, ул синең вазифаң. Шулай түгелме? Әгәр дә син никахлаштың икән, әгәр дә син гаилә кырдың икән, хатын булды икән синең, димәк синең ир кешенең вазифаң гаиләңне тәэмин итәргә, ашатырга. Ул ислам динендә, татар халкында элек-электән булган, бар һәм иншалла рахман булачактыр дип уйлыйм. Шулай бит? Димәк, нәрсәгә аны тертеп әйтергә? Икенче мәсьәлә, хатын-кыз үз ягыннан ничектер уңайсызлана. Шунлыктан килә хатыннар эшкә чыгып китәселәр килә. Аңдашысы килә. Туктагыз әле. Ә бит ул ирне ашарга пешерә. Киемнәрен жуа, утюкли, җыештыра. Ә фактически эшләмәскә дә может. Моның өчен һәр мин ерләр сүгерләр инде. Ислам динендә шулай бит инде. Сер түгел. Бит ул аны эшли. Ярар. Аннан соң әгәр дә без гаилә дип карасак, димәк ул ике кешедән турылган бер союз. Шулай бит инде. Аларның халык аннан соң күбәя инде, Алла бирсә, сау-сәламәт кенә тусыннар, балалары күбәя дип әйтик инде. Менә ул бер кичкенә генә дөнья кебек. Менә шул союзда просто үзенчә рольләрне бирергә кирәк һәр кешегә. И битте. Шул рольләрен үтәсәләр кешеләр, гаилә тыныч була, матур гына яшәрләр, бик ярак китәчәк була берсе. Менә шул гына мәсьәлә. Аны үтәсәләр, проблем булмый. Кайбер иратларыбыз безнең ирләр инде әйтергә мөмкиннәр. Менә монда тырнакны шул бәя генә ясыйлар, монда чәчне шул бәя генә кисәләр, бәлки шунда барырсың дип. Бу очракта миңа калса үзләрен түбәнсетмәсеннәр ирләр. Хатын-кыз йөрсен, кая йөрисе килә, шунда йөрсен. Ул сайлый. Ир кеше йөрми бит анда. Хатын-кызга бәлки янда ничектер рәхәттер. Бәлки эмоциональлыктан ул анда ниндидер күтәренке кәеф алып кайта. Бәлки ул салонда матурдыр. Хатын-кыз бит әле ул энергиясын биргәнгә карап, ул бит аны кайдан да булса алырга тиеш.
үзен карарга тиеш. Хатын-кыз үзен карап йөрмәгәндә, ирләр бит алар үзегез беләсез. Каяда булса, читкә карый башлар. Матурларны тиз күрәләр ирләр. Шуның өчен хатын-кыз һәр вакыт матур булып калырга тиеш. Идә дә ясарга мөмкин, ансын әйтмим. Әгәр дә аларның мөмкинчелекләре бар икән, хатын-кыз идә утыра икән, ул үзе дә эшләргә мөмкин аны. Мөмкинчелек булмаганда үзе өйрәнергә мөмкин, һәм шуның белән үзенә аз гына булса да акча эшләргә, өйрәнергә мөмкин. Монда инде алар икесе килешергә тиеш. Ир кеше, әмма дә ир кеше хатын-кызга күрсәтергә тиеш түгел. Бу үзеңне түбәнсетү дип атала. Мин моны хупламыйм. Хатын кызлар гына акчаны күп тота дигән фикер ул стереотип дип әйтергә кирәк. Әйе, хатын кызлар белән мондый очраклар ешрак була. Әмма ир-атлар арасында да бу юнәлештә кимен куймаучылар шактый. Хатын кызлар транжир деген сөз стереотип. Ирләр арасында бик субханаллах яхшы гына транжирлар җитәрлек. Исраф дигән әйберне Рәсүлебез хатыннарга гына әйтмәгән. Ул аны гомумән мөселманнар өчен әйткән. Шулай түгелме? Димәк, әгәр дә Рәсүлебез һәм динебездә исраф турында сүзләр күтәрелде икән, һәм мөселманнарга карата пәйгамбәрбез кисәтеп куйган икән, исраф кылмагыз дигән сүзне, ул бит хатын-кызларга гына әйтмәгән. Димәк, ирләрдә дә ул шир бар. Хатын-кызларда гына түгел, ирләрдә дә җитәрлек. Просто ничектер ир кеше бит инде ул күбрәк акча эшли. Значит, ему можно. Хатын-кыз имеш эшләми бит инде. Аңар ярамый. Исраф ул беркемгә дә ярамый. Хит ир кеше, хит хатын-кыз. Беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә инде бөтенебезгә билгеле. Ничек дип әйтик? Абу Ханифа хәзрәтләре булды бит инде хәл. Ул бер кешене күрә дә инде. Аның өстендә ничектер инде тузганрак киеме була. Абу Ханифа хәлле кеше була бит инде, ул имамлыктан тыш, аның үзенең бизнесы була инде, ул эшмәкәр була. Ул килә дә инде аңар шушы кеше күрмәгәндә генә бераз да акча тертә. Мәле улым ди, бар әле матур гына киен әле син ди. Теге әйтә, Абу Ханифа кирәкми ди, мин ди хәлле кеше ди. Минем хәлем бар ди. Мин кирәкми ди син акчаң ди. Абу Ханифа ашуланы да әйтә икән, син алай булгач син нәрсәгә соң инде син ди. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте синең өстендә күренергә тиеш дигән. Аллаһу җамилун юхиббул җамал дип хадис китерә. Аллаһ Тәгалә күркәм, матур һәм күркәмлекне сөя, яратадыр дигән. Матур киену, чиста пак киену ул исраф түгел. Шуны аңларга кирәк, яме? Чөнки пәйгамбәрбез дә исрафлык турында сөйләгәндә ул хадисне әйтә, кирәк. Кеше исрый, я Расулулла, кеше бит инде ярата ди матур киенергә. Чиста матур киенергә, пәйгамбәрбез әйтә, менә шушы хадисне китерә. Аллаһу җамилун юхиббул җамал. Аллаһ Тәгалә күркәм, матур һәм күркәмлекне, матурлыкны сөядер дигән. Проблем юк анарда. Аллаһка шөкер, мәчетләребез матур, йортларыбыз матур, Аллаһка шөкер, өстебездәге киемнәребез матур име. Бу мәсьәлә ул мәсьәлә түгел. Икенче мәсьәлә исрафлык, кеше күтәрә алмас әйбергә керү. Күбрәк бит анарда проблем туа, гаилә эчендә. Күтәрә алмыйлар. Аңар кирәк. Менә подружкасында күргән ул 20 меңлек күлмәкне. Аның иренең зарплатасы айына 20 мең. Миңа да шундый кирәк дип әйтә инде. Ире бераз аңлатайын, матурым, значит, бит инде без бераз гына үзебезнең нибезгә карап инде, кисәбезгә карап шамаларга тиеш. Аштан үлмибез, өскә киенә торган бар икән, димәк, бу нинди мәсьәлә туа, значит, безгә канәгатьлек, канәгать булырга, шөкер итәргә. Шөкер итсәгез дигән Аллаһ Тәгалә ләзидәнмен. Мин сезгә арттырып бирмен дигән. Шулаймы? Әгәр дә ничектер шөкерсезлек белән яшәргә, һәр вакытта бездән дә байрак кеше булыр бу дөньяда. Һәр бер бай артыннан шауып, аның алган киемен без кия башласак, име? Ул дөрес әйткән бер нәрсәгә кирәкми. Хәтта бүгенге көндә
мен шундай хәлле кешеләрне беләм, алар бездән дә гадирәк киенә. Матур киенгән, пөхтә киенгән, әмма безнең гардеробларны карасаң, андагы күлмәкләр, андагы киемнәр. Аларда анда юк. Нигәдер? Нигә микән? Монда минем гел менә шул сорау туганда, мине борчый торган ул сорау, нигә шулай? Мин һаман кайтам, менә сезнең белән язылдыра башлаганча сөйләшә башладык бит инде. Ул инде безнең менә эчке дөньябыз. Менә әгәр дә мин нәрсәдер күрсәтәсем килә икән, менә русча әйткәндә выпендриться килә, димме? Значит, вот менә һаман эчтә какой-то кемгәдер нәрсәдер доказать итәргә кирәк. Димме? Зачем? Әгәр дә мин не хочу никому еще доказать, значит, минем все нормально. Мин күрше 30 меңлек күлмәк кисен ни ул, 100 меңлек күлмәк кисен ни ул. Аллага шөкер, киде. Молодец булдыра икән, булдыра. Хәленнән килә икән, килә. Ну, күлмәкне 100 меңгә кредитка алсаң бит, действительно, беразна, значит, уйларга кирәк инде, адекватность турында. Әйе. Менә бу мәсьәлә күбрәк карала. Әйе. Бар необходимость дигәндәй. Менә нәрсә миңа кирәк тормыш өчен, яшәр өчен. Ризык кирәк, кием кирәк, йорт кирәк. Һәр вакытна ат дип әйтик инде, машинамы, мазар шунда, инде транспорт передвижение это һәр уже не роскошь, уже необходимость кергән инде, име? Ага. Менә шушы мәсьәләләрне ир кеше тәэмин итә икән гаилә эчендә. Аллага шөкер. Димәк, ул үзен вазифасын үти. Аннан истинрәк алып кайта икән. Ул пәйгамбәрбез әйткән садака. Шулаймы? Кеше аннарсын акча нәрсәгә кирәклеген дә аңламый бит. Кешеләр карый хәллерәк кешегә. Һәм нитәләр инде, менә көннәшәләр инде. Менә ул урлаган, ниткән, Аллаһ Тәгалә аңар биргән. Кайбер кеше әйбәт карый инде, менә карал ничек булдырган. Кайбер кеше зарланып карый инде, нигә Аллаһ моңар биргән, миңа бирмәгән, Менә бу тоже бит инде такой мәсьәлә, кызык кына мәсьәлә. Кешегә әйтсәң, менә нәрсәгә сиңа кирәк акча? Күп кеше үзе белми бит инде. Акча нәрсәгә кирәк? Ничек инде ул хәзрәт нәрсәгә кирәк? Менә сорыйм мин кай вакыт мәҗлесләрдә. Нәрсәгә кирәк акчасы? Бар бит инде, йорт бар, машина бар, бүтүнсе бар. Нәрсәгә кирәк акча? Минем финансовый наставник дип әйтәм инде аны. Укытучымнан сораганда, ул миннән сорады беренче дәрес иде ул. Мал турында, ни турында ул әйтәдер, җитәкчелеклек турында ул әйтәдер, улым менә әйт әле миңа, нәрсәгә кирәк сиңа акча? Аңлашыла, что бу сорауда бит инде какой-то подвох бар бит. Ну, понятно бит, ну как инде акча куярга белмибез шул кая. Табабыз инде без аны сразу. Ну, бик кызык уй фикергә салынды мин ул вакыт. Нәрсәгә кешегә кирәк акча? Һәм җаваплары да кызык иде, мин алардан нарсын беразна хадисләр аша анализировать итеп, аятлар аша анализировать итеп, мин үземә дә ул җавапларымны кабул иттем. Тапшыруыбызда әлеге проблеманы һәр яклап карасак та, хатын кыз чыннан да акчаны мәгънәсез рәвештә артык күп сарыф итә икән, нишләргә соң? Моның турында алдан белеп булдымы икән һәм гомумән алдагы низакларга ничек юл куймаска? Һәрбер чыгарылышларыбызда киңәш иткәнебезчә, иң беренче чиратта барысында уртага салып сөйләшергә кирәк. Бу чиракта искәрмә түгел. Әгәр дә хатын-кыз акча тотырга өйрәнмәгән икән, бу чиракта аны акрынлап кына өйрәтергә кирәк. Теге катгый рәвештә, кискен рәвештә түгел, акрынлап өйрәтергә кирәк. Һәм бюджет булырга тиеш гаиләдә билгеле бер күләмдә акча. Әгәр дә ул шул суммадан узып китә икән, димәк ул вакытта бит инде ул акчасыз калырга мөмкин. Я булмаса, хатын-кызга үзе өчен үзенә эшләргә кирәк. Үзенең кирәк яракларына. Нинди дә булса,
үзенең күңеленә хуш килгән эшкә барып эшләргә кирәк. Һәм инде бу очракта, әгәр дә ул бер кайчан да эшләмәгән, әтиән акчасына гына яшәгән, гел теге муллыкта гына үскән бала булса, бу очракта инде аңа күрсәтергә кирәк акчаның каян килгәнен һәм ничек иттереп килә. Кеше бит инде эшләп ала акчаны. Акча тик торганда гына килми, урамда да унап ятмый. Менә аңа шушыны аңлатырга кирәк. Өйдә ятып, бер тиен дә килми. Җирдә дә унап ятмаганлыгын үзе эшкә чыккач кына аңлый башлый кеше. Ничек иттереп акча табырга икән. Дөрестән дә бу очракта хатын кызга эшкә урнашып, үзенә акча эшли башларга кирәк. Ул бәлки акчаның тәмен белер шул вакытта гына. Әле бит безнең кайбер бик гаиләләрдән, мул гаиләләрдән алар бит инде җиңел генә эшкә барып, җиңел генә акча килгәнгә иренүчеләр дә бар. Алар бит акчаның кадерен белми андай вакытта. Менә монда инде баланы тәрбияләгәндә үк акча мәсьәләсе куелырга тиеш. Гаилә бюджетында балалар да катнашырга тиеш. Монда бит әле ир белән хатын гына түгел. Балага да кирәк, мәктәбенә дә кирәк, балалар бакчасына да кирәк, балаларга кием дә алырга кирәк, аны да исәптә тотырга кирәк. Акча мәсьәләсен хәл иткәндә өйләнешкәнче кирәктер инде аның. Кемнең нинди гаиләдән булуы? Хатынның нинди гаиләдән, кызның нинди гаиләдән, ир булачак кияүнең нинди гаиләдән икәнен алар йөргәндә үк белергә тиеш, күрергә тиеш. Ир кеше, әгәр дә хатынның мул гаиләдән икәнен белә икән, ул аны аңлатырга тиеш. Минем менә финансым шуның кадәр генә, син шуңа ризамы дип. Шундай очракта гына төпле гаиләләр барлыкка килә миңа калса. Һәм инде акча тоту мәсьәләсендә алдан сөйләшенергә тиештер. Әгәр дә инде егет безнең бай кызга өйләнә икән, ул да бу очракта белергә тиеш. Ул аны тагын да шулай тәэмин итә аламы, юкмы? Телевизор, социаль челтәрләр матур тормышны күрсәтә һәм күпләр моңа кызыгып яши. Ләкин үзләре эшләп караганнар гына аңлый, юрганына карап аягыңны сузарга кирәк. Әти-әни канаты астында рәхәттә яшәгән кыз балан ират йортына күченгәч, аннан да нәкъ шушы матур тормышны таләп итә башлый. Нәтиҗәдә кыйммәтле бүләкләр ала алмагач, мин синнән аерылам, мин сиңа баланы күрсәтмим дигән янаулар да китә. Мондый хатынны ничек акылга утыртыргасың? Алга таба сөйләшик. Ярар, егет вакытта ул кредитка булса да алып, аңа ниндидер кыйммәтле бүләкләр алып биргәндей. Өйләнешкәч бит инде алай иттереп эшли алмыйлар алар. Һәм хатын моны күрә, кәләш. Күрә, таләп итә башлый. Ир бит инде көн-төн эштә кредитка баткан, бу очракта алып бир дигән сайын алып бирергә кирәкми. Бәлки аны өйрәтергә кирәктер. Акчаның тәмен белергә. Алда ук әйтеп үттем. Акчаның тәмен белергә өйрәтергә кирәк. Аның кайдан килгәнен һәм кая киткәнен. Әгәр әти-әнисе өйрәтмәгән икән, бу очракта инде алар уртага салып сөйләшергә тиеш. Ул очракта да булмый икән. Әгәр дә хатын-кыз канәгать түгел икән гомере буе, бу очракта инде гаиләнең таркалуы мөмкин. Бер яктан караганда сырасы тоже начар түгел. Беразна ир кеше уйлый башлыймы? Ничегрәк тагын эшләргә дип индеме? Каян тагын нитергә микән? Хәләл рәвештә инде дип әйтик. Орларга түгел, банкны аграб итәргә түгел, Алла сакласын. Әйе. Ул бераз гына ничектер гөлкөләм инде, двигатель прогресса реклама түгел, двигатель прогресса ул хатын-кыз. Әйе. Потому что тик тормый ул бу кирәк, теге кирәк, менә нәрсәкә кирәк, ничек дип уйлыйсың, моны алсак ничегрәк дип инде. Ир кеше һаман уй фикердә ничегрәк самый главный эшләй инде. Ул бер яктан әйбәт, кеше бераз уйлый башлый. Ага, менә монда хәзер затраты була, ничегрәк микән аны, каян микән табырга, ничегрәк тагын эшләргә. Һәм ничек дип әйтим, булды минем шундый мәсьәлә, бер гаилә килде, минем дусларым килгән, һәм шулай зарланып, хатыны зарланды минем хатынга, ирем игә хәтта менә ипи алып кайтырга да акчасы юк дип инде. Мәсьәлә шунда, малай бурычка машина алган. Имма. Яхшы машина дип әйтик. Да. Жип инде. Ага. Менә, значит, баласы туды, балага памперс алырга акча юк. Хатын
шалтырата. Минем хатынга, как обычно бывает бит инде. Абыстайга шалтыраталар ничектер бит инде. Хатын аша эшләргә ярата хатын кызлар. Минем хатын инде әкрен генә ул бит инде хикмәтле кеше, абыстай кеше бит инде. Ирем менә шулайрак ничегрәк дип уйлыйсың, ничегрәк микән эшләргә аны, нәрсәрәк эшлик микән? Дуслар бит инде, якыннар бит инде, ничебез микән? Мин әйтәм, шәйгә чакыр. Нәрсә жизнь инде. Мулла кеше бит инде шәй эчәргә ярата. Мин әйтәм, давай шәйгә чакыр, килсеннәр, шәй эчәбез. Эше шундан, мин әйтәм, шәй ичүдә. Ну килделәр, шәй эчтек инде. Утыралар инде, авыз салынган. Сизәсең бит инде, ара ничектер суынган монда. Мин әйтәм, нәрсә хәлләр? Әйбәт инде хәзрәт, все нормально, все тәртип хәзрәт. Ну, мен әйтәм, нәрсәдер булды, ахырсы, мен әйтәм, шуты хатыным бераз гына ниткән инде. Ага. И нәрсә булды, мен әйтәм. И бераз гына сөйләштерә, теге инде җылап сөйләп инде. Монда инде, ага, сөйләшә башладык. Кызык хәл. Да, юк, менә алып кайтырга. Ул күп гаиләләрдә булгалыйдыр ул хәл. Имма неправильно расформирование финансов. Финансовая неграмотность дип атыйм мин аны. Хам, мен әйтәм, ярар. Машина алдың сен. Ну минем ди, булар шундый көннәр ди хәзрәт, менә бурычны бирергә кирәк ди. Ну юк ди акча алып кайтырга. Ипи дә алып кайтырга акча. Ярар, мен әйтәм. Машина яхшы евро. Син кергәндә күрдеңме, мен әйтәм, мин машина. Аннан-моннан тегелгән, искиреп биткән бер машина. Ну җири, Аллага шөкер. Ул вакытта инде, да. Ну мен әйтәм, менә шәй эчеп утырасыңмы? Bütün ömür var mı? İpiği de var mı eğitim, tozu da var, şeyi de var, zavarkısı da içinde var. Kırıp etkende. Eğitim, eğer de sen olay birini kötüre almışsın, nersege sen alasın adı kıybat maşina? Onun işte zırağı da var bu. Тоже машина, тоже жири. Понятно bu yaxşıрақ, понятно bu безопасныйрақ. Ну хәзерге вакытта синең тормышта бик кирәкме олай бер? Яисә, синең берничә бу хәлдән чыгуың бар, мен әйтәм. Мисал буларак кына әйтәм, син аны үзең кабул итәсең. Или кабул итәсең, кабул итмәйсең, сезнең ишегез, мен әйтәм. Мин теге обычно беркемгә дә ничего не навязываю, пожалуйста, сезнең ишегез. Просто бар, мен әйтәм, менә шундый мәсьәлә. Или син аны сатасың, да? Бурычларын биреп бетерәсең, и вәссәлам, гадирәгне аласың. Или син тагын бер эш табасың. Ничек дип уйлыйсыз, Гөлшат ханым? Нәрсә эшләде ул? Нәрсә эшләде? Саттың машинасын? Юк. Ул тагын бер эш тапты. Ике эштә эшлидер. Аннан өч эштә эшли башлады. Аның мөмкинчелеге бар, то есть фрилансинг буларак эшлидер. Һәм мин аңар бик шатландым. Сатырга это самый простой вариант. А именно тагын артыграк башны эшләтергә. Тагын каян таба алам микән мин? Ул яхшырак. Монынчы ул аны уйламаган. Но бераз нәрсә яшәп алгач, ул аны уйлаган, өченче эшкә кергән. Һәм эшләгән, ул кайткан, нормально гаиләдә все тәртип, матур гына, әйбәт кенә яшәп торалар, әлхәмдүлилләh, шөкер, балаларын тәрбияләп үстерәләр, все тәртиптә. Байлык бер айлык диләр, акчага алданмагыз. Яраткан гаиләгездә бәхет вә ям табып яшәгез. Бүгенге киңәшләребез сезгә файдага булгандыр дип ышанабыз. Эфирдә бәрәкәтле гаилә тапшыруы булды. Хозур ТВ телеканалында очрашканчага кадәр.